Безнең бу чараның изгелеген, игелеклелеген, саваплылыгын Ходай Тәгалә инде табигать тә белеп тора. Бу зур бәйрәмне менә, димәк, без инде юкка гына монда уздырмыйбыз. Икенчедән, һәрбер әйбернең оештыручысы бар. Башлап йөрүче энтузиастлар булмаса, бер нәрсә дә эшләнми. Һәм менә шушыны инде беренче мәртәбә генә түгел, Мәскәүләрдән килеп Казанда Рөстәм әфәнде Ямалиев, Мәскәүләрдән килеп. Һәм мондый чараларны ул монда гына түгел, Мәскәүнең үзендә дә карап-карап әйтәләр бит, фәлән җирдә татар булу җиңел, ә менә Мәскәүдә татарны оештыру, анда чаралар уздыру икенче. Менә аның өчен рәхмәт. Һәм менә шушы бүгенге чарада татарның йөзек кашы булырлык никадәр уллары, кызлары җыелды. Болар төрле тармактан. Һәм безне нәрсә берләштерде? Безне иң беренче чиратта милләтебезнең язмышы, телебезнең язмышы, инде менә бүгенге халәтебез, киләчәктә нишлибез? Менә шушы үзәктә булырга тиеш. Аннан тыш хәзер менә бер як бар, Татарстанның 100 еллыгы. Ансы кирәк. Ләкин шуның белән бергә менә Мәскәүдә бер вазифаны алар алдылар. Әгәр дә Татарстан иң беренче чиратта Татарстан белән җитсә, Мәскәү инде бөтен Россияне күздә тота. Һәм бу яктан аларга зур вазифа да йөкләнә. Күптән түгел Звезда Поволжья журналында Чыккан иде анда теге Колмогоровның. Опять Ордынский Орда дип хәзер шундый фәлән дигән. Һәм шунда яза. Менә бу ниләргә Калуга тирәсендә Угра елгасындагы очрашуга Татарстанның бернинди дә катнашы юк. Җәмәгать, бу бит тарихны белмәү. Безнең бит Татарстан татарлар яшәгән төбәкнең бармак башы кадәр генә Татарстанга кергән, ә калганнар кайда? Күрәсез, сезгә менә шушы татарның инде Татарстан белән генә чикләнмичә, Себердә дә, аннан соң башка урыннарда яшәвен һәм аларның анда һич тә теге килгән халык түгел, ә бәлки җирле халык булуын аңлату. Һәм монда әйтер сүзләр күп, шуңа күрә барчагызны менә бүгенге шушындый очрашу белән, шушындый бәйрәм белән котлыйм һәм һәммәбез Инде менә үзенең бүген мин нишләдем дигән вакытта халкыбызның үстерүгә, аның телен, милли мәгарифен саклауга, торгызуга нинди өлеш керттем? Һәрбер кеше шушының белән уянырга татар һәм шуның белән инде йокыга ятырга тиеш. Рәхмәт игътибарыгызга.